технологиялар беләсез. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Бүтін келіп бұлай ғана бұл қимметті вақытына уздырышы ғана түгел, бұлай ғана файдасыз, яғни шынлықты бір нәрсе файдалы әйбір ишетерге келген бүтін қардашларга Аллахның сәлемі болсын. Әрбір бізде өз ниетлеріміз белән келген, біз мұнда кімдір келген Аллахқа түгел, акча җыярга, шулай бит кемгәдер нәрсә, кемдер Аллах каршына килеп басты, үзенең кол икәнен аңлап, тоеп, шулай сизеп, куллыгын күрсәтә Аллаһка, дәлилли, алхамдулиллах. Шуңа күрә дә Аллаһ Раббыбыз безгә һәрберебезгә дә үзенең ярдәмен бирсен, тәфәһидаят бирсен. Шулай бит. Һәм бүген дә иншааллах Аллаһның ярдәме белән без берничә хадис карап китербез. Хадисне китерер Җабир радиллаһу анһу, Расулуллаһ алейһиссәләм әйтте: һәрбер дүшәмбе һәм атна кич, дип әйтә ул Расулуллаһ алейһиссәләм, һәрбер дүшәмбе көн һәм атна кич көн гамәлләр китерелә, ягъни күрсәтелә дип әйтә, ничек дөресрәк әйтергә. Күрсәтелә гамәлләр, кылган гамәлләр башлай. Һәм кем Аллаһтан чын күңелдән кичерү сорый, истигъфар кыла, ул вакытта аның гөнаһларын Аллаһ кичерә дип әйтә ул. Һәм кем тәүбә кыла, аның тәүбәсен Аллаһ Раббыбыз кабул итә дип әйтә. Әмма ләкин кабул ителмәс дуалары шул кешеләрнең кемди нәфрәтле йөргән кешеләрнең нәфрәтләре сәбәпле ул дуалары кабул булмас дип әйтә. Һәм шул вакытта гына алар кабул булыр, кайчан кеше үзенең шушы нәфрәтеннән нәрсә үзе имин була, шулай бит. Нәфрәтен онытканчы, калдырганчы, шулай бит. Шуңа күрә күрәсезме? Нәрсәне без аңладык? Атна 2 көн бармы бәрәк, шулай бит. Ул атна башы, безнеңчә инде атна башы, булай инде бөтен дөньяда атна башы кайсы көн санала? Bütün dünyada gümümen kabul ettirgen vakit, Araplerde de şulay var. Yakşembe gün şulay bir. Yevmul ahad diye atalao, birinci gün. Ama bizde indi bilmem neydi kalendar boyunca mıda yaşıyorlar Rəsəydə, SNG'da, neydi kalendarında. Qayın alğanlarında, qaysı yok Urus'ta bir tul гадәти кайындыр алган. Шуңа күрә менә дүшәмбе көнне дип әйтә Пәйгамбәрбез алейһиссәлам. Һәм кайсы көнне четверг көн шулай бит. Шул көннәр дип әйтә Расулуллаһ алейһиссәлам. Ул нәрсә? Шушы гамәлләр ничектер күрсәтелә дип әйтә ул инде. Гамәлләр кешенең ачыла, ачык була һәм шундый бер вакыт була, кайчан кеше дуа кылып кала ала. Шулай бит. Шул көннәрне уразат туба. Уразат туту хәле безгә гомумән инде бүген даим рәвештә шушы 2 көнне генә тотсак файдалы булыр иде. Сәламәтлек өчен дә, иман өчен дә, иманның сәламәтлеге өчен дә, шулай бит. Шулай чөнки теге менә күп ашау ул тәнгә генә зәгыйфлек китерми, ширләр китерми, хәтта нәрсәгә дә зыян итә, иманга да, шулай бит. Чөнки галимнәрнең менә күпме сез галимнәрне беләсез, шулай бит, шулай пәйгамбәрләр дә, сахабалар да алар күп ашамаганнар. Алар
көп ашамаганнар. Булмаганнан ди практика. Ул бүгенге көндә генә без сезнең белән яшәп шундый вакытта качан нәрсә? Ризык күп, әйе, мал заманасы. Ризык кына түгел, ризык та аннан соң теге мал, техника, анда машиналар, бүтән әйбер бар бүгенге көндә, шулай бит. Ул әйберләрне үзенә бай кеше дә ала ала әлбәттә, һәм инде бай булмаган, урта хәлле кешеләр дә ала ала. Менә шундый заман. Әмма Хәзрәти Умар бин Аль-Хаттаб радиллаһу анһу нәрсә дип әйтә? Үзегезне мул тормышка өйрәтмәгез дип әйтә. Чөнки ул муллык һәр заман булмаячак дип әйтә. Киләчәк килергә мөмкин шундый заманалар качан бу бүтән кибеттәге ризыклар да, ниләр дә, бүтәнесе дә нишли юк була, шулай бит. Аны әле качан кичә булдымы әле бер җир тетрәүме нәрсә булды әле анда Индонезия, Малайзия нәрсә косилсың әле. Шул шама Индонезияда әйме. Шул Индонезия нәрсәдә җир тетрәдеме, цунамиме нәрсә булды мин аңлар. Җир тетрәү әйе. Нәрсә булды инде халык шул? Курка калды нәфис, шулай бит. Нәфис курка калды. Менә биттем ди нәфис ди, шулай бит. Һәм халыкның бер өлеше бүтәнесенә дип әйтмибез инде, шулай бит. Нәрсә эшли башладылар? Кибетләрне нәрсә дип атала ул? Мародерлыкмы? Шулай бит. Кибетләрне талый башладылар, анда заправкаларны, бензинны нитер өчен ут юк бит инде яндырырга кирәк. Шуңа күрә менә Аллаһ Раббыбыз сыный безне, шулай бит. Төрлечә сыный. Менә аларны кичә менә шулай сынады. Яни асылда бит инде ул кибеттә кемнеңдер малыдыр, шулай бит. Менә монда берәр кибет булсын, мәсәлән, кирип аны таласагыз сез, мәсәлән, үз мондай йөргән кардәшегезне дә талый аласыз, шулай бит. Чөнки аның аш кибете, ул аны ачкан, ул аның аңа үзенең малын тота һәм башкасы, шулай бит. Алай дөрес түгел, матур түгел. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз бит аны җибәрә, ул сынауны, шулай бит, ул җир тетрәүне. Һәм Аллаһ Раббыбыз да нәрсәне дә җибәрә, шулай. Һәр авырлыктан соң нәрсә килә? Җиңеллек килә. Әйе. Яни, әйе. Шуңа күрә Аллаһ күрде хәзер менә кемдер менә шундый эшләр белән шөгыльләнде, шулай бит, кемдер нәфсе курка калды. Кемдер сабыр итте, әйтте, тукта. Аллаһ бар бит. Һәр нәрсә Аллаһтан, мин сабыр итим. Аллаһ юлын ачыр дип, шулай бит. Аллаһка тәвәккәлләде. Бу гүзәл күренеш, әлхәмдүлилләх. Бездә монда андый хәлләр була калсамы? Шулай бит. Әллә нәрсәләр була, аңа караганда да Алла сакласын, монда үтереш китә, нитек китә, монда кем нәрсә ничек, монда мәхшәр булачак. Шулай түгелме? Шулай бит инде. Монда кешеләр шул хәтле хәсәтле бер-берсен менә сәбәп кенә булсын, бер-берсен үтерергә әзерләр. Шулай түгелме? Шулай. Сез инде вахабислар инде сез инде бөтенләй беткән вахабислар. Әйе. Балаларын да сөенер бит, әнисе, әтисе үлгәненә. Сөенерләр. Байлык кала дип әйе. Шуңа күрә куркыныч заманы, Алла сакласын. Ярый, дәвам итәбез. Һәм Расулуллаһ алейһиссәлам әйтте: "Аль-муъмину лил-муъмини каль-буньян". Бер мөмин икенче мөмин өчен бина кебек дип әйтә, яни. Шулай бина. Бер бинаның бит ничек дип әйтә ул? Менә бер мәсәлән, мәчеткә дә карасак, шулай бит. Мәсәлән, әгәр дә мәчетнең ничә дивары бар, мәсәлән, 4 инде гадәти, шулай бит. Шушы 4 дивар аны түбәсен тотып тора. Шулай бит, кешеләр анда яшәр өчен, килер өчен, анда һәм шуңа күрә дә бер мөмин икенче мөмин өчен шушы йорт кебек, бит. Шуңа күрә берсе икенчесен нишли? Саклый.
Әйе, шуңа күрә бер дивар булмаса, ул нәрсә эшләргә мөмкин? Ишелә бетте, шуның кебек тә. Без сезнең белән нәкъ шундый хәлдә, ул чын мәгънәдә шулай. Шуңа күрә менә бер мәгънәсенә төшенеп карагыз, шулай бит. Без дә нәкъ шулай. Без менә безнең, белмим, дөньяда да шулай, шундый хәл инде, ул бездә татарларда гына түгел, менә шундый хәл теге. Әйтәм бит, кардәшең бетсә, әйбит, сөйнәсең генә, менә шундый бер хөсетлек нәрсә дип атала, көнчелек бар бездә, шулай бит. Киресенчә бит инде, яхшылык телә, кардәшеңә ярдәм ит. Шулай бит, менә шундый хәлләр булсын. Бүлеш, әйе, авырлык килсә, ярдәмеңне бир анда. Мал белән ярдәм итә алмасаң, белмим, анда барып, ичмасам, бер яхшы сүз әйт, әйе, бүлниска барып, бер күңелен күр. Шундый кебек әйберләр, ул бит була, төрлечә ярдәм итәргә. Әмма бездә андый хәлләр юк, әйтәм бит. Бездә менә шулай яшәп ятабыз без. Менә шулай инде. Әйе. Ул менә тарихны алсагыз да, тарихны укып ятасыз, урта гасырларны бигрәк тә, урта гасырлар. Урта гасырлар, алар шундый вакыт кайчан бу дөньяда ислам бик ныклы булган вакыт. Таркау ул ягыда булган, әйе. Һәм ислам ул таралган вакытлар, яни. Анда төрки кабиләләр күпләп исламны кабул итәләр, шулай бит. Һәм мәсәлән, шул ук төрекләр исламга килү сәбәпле дә нәрсә була? Киләчәктә Османлылар халифаты төзелә, шулай бит. Алар әйтергә кирәк, тарихта ничә 6 гасыр эшлиләр, идарә итәләр, шулаймы? 6 гасыр бу бик күп. Һәм шулай ук таркаулык вакыты да була. Искә алсак, Аксак Тимернең кемгә Баязид икенче буламы ул? Осман солтанына каршы сугышуы, ике мөселман сугыша, ике мөселман дәүләте, көчле дәүләте ул вакытта теге Европа куркып кына тора, бер безгә османнар да, Тимурлар да килмәсен дип менә шулай. Аңлыйсыз бит? Чөнки бер тапкыр аларга менә монголлар килеп карадылар, алар нәрсә икәнен беләләр, бүгенге көндә дә бик яхшы истә аларның, монда алар икесе бер-берсе белән шулай сугыштылар барыбер дә анда. Чөнки икесе дә борынын күтәргән, алар султаннар бит инде, теге әмирләр, нәрсә, һәрберсе дә исламны әйдәп баручы итеп үзен хис иткәннәр менә шулай, әйме? Һәм ниндидер бер кичкенә генә бер җир өчен, анда ниндидер бер шәһәр өчен, җирлек өчен шулай фитнә китеп, мөселманнар белән сугышалар. Аннан соң тагын Аксак Тимер китә кайда? Алтын Урда җиренә, шушы җирләргә килеп, монда күп кешене кыра безнең бабайларны, шулаймы? Шуңа күрә Алтын Урданы җимергән кеше шул инде. Аксак Тимер, ла илаһа илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ дип әйткән кеше. Христианнар килми җимерми Алтын Урданы. Шул әйтәм бит, мөселманның белән мөселман арасында булган ыгы-зыгы, фитнә. Күпме кешене кыра ул анда. Аннан соң китә, беләсезме, теге Чума китә аннан соң шул ук елларда. 15-нче гасыр буламы? Чума бик нык менә шушы җирләрдә шәһәрләр белән юк итә кешеләрне. Шуңа күрә теге тарихчылар әйтәләр, унда болгар кешесе калмагандыр да инде ди. Аңлыйсыз, болгарлар калмагандыр инде, алар үлеп беткәннәрдер диләр, шундай ни бар. Шул хәтта теге куркыныч нәрсә була. Менә шундай әйтәм бит аеныч хәлләр. Кайчан башка мөселман кардәшен ныгытмый, шулай бит, якын итми, ниндидер җир өчен, ниндидер мал өчен аны юк итәргә, бетерергә тырыша, шулай бит. Бик шундай аяныч хәлләр. Әмма онытырга кирәк түгел. Расулуллаһ алейһиссәләм әйтте, бер мөмин икенче мөмин өчен
бина кебек дип әйтә. Бина. Берсе ныклы булса, икенчесе дә нәрсә? Берсе икенчесен ныгыта дип әйтә. Берсе икенчесен ныгыта. Һәм Расулулла алейһиссәләм әйтте, сезгә кадәр яшәгән кабиләләрнең, өммәтләрнең, халыкларның зәхмәте сезгә дә тиде дип әйтә. Шул ук зәхмәт, шул ук проблема, кайгы сезгә дә килде дип әйтә. Ул да нәрсә дип әйтә ул? Кайсы ниләр? Ул аль-хасад. Аль-хасад. Хөсетлек, ягъни. Хөсетлек һәм нәфрәт дип әйтә. Хөсетлек һәм нәфрәт. Күрәсезме, ул килеп булган проблема ул. Бездә татарларда гына түгел. Бөтенсендә дә шул. Элек өммәтләр яшәгән, аларда шул проблема булган, шулай бит. Һәм хөсетлек һәм нәрсә дидек? Нәфрәт, ул ди, алар Пәйгамбәрбез алейһиссәләм әйтә, кисә торган нәрсәләр дип әйтә. Кисә. Һәм мин әйтмим сезгә ди, чәчне кебек кисә дип әйтә. Юк. Ул динне кисә, кисеп ата ди кешедән. Беләсез. Менә шундый куркынышы бар. Бетерә, динне юк итә. Шулай бит. Динне юк итә. Асылда, асылын. Нәрсәне уйгаттыгыз? Нәрсә уйгаттыгыз? Нәрсә булды? Куркынычмы? Куркыныч та, ама куркмыйбыз, шулай бит. Һәм Расулулла алейһиссәләм әйтте, иншалла бер соңгы бер-ике хадис барып китербез. Бер-берегезнең исәнләшкәндә кулларыгызны кысышыгыз дип әйтә. Чөнки ул арагызда булган нәфрәтне, арагызда булган теге кайчандыр ыгы-зыгыны, проблемаларын эшли, юк итә дип әйтә. Чөнки элек-электән менә тарихка карасак, шулай бит, кул кысышу ул нәрсә булган? Әйе. Әлеге әлем беләсезме, былай гына без бүген менә шулай гына әйтәбез, бит, менә җайсыз былай. Элеге әлем менә былай исәнләшкәннәр, булган кайбер халыклар, шулай бит, шулай исәнләшкәннәр. Ягъни кешеләр шушы исәнләшкән кеше күрсәтә бер-берсенә, минем монда коралым, пычагым юк. Шундый пычаклар тыгып биргәннәр. Пычакны тиз генә ала торган булганда. Ама былай исәнләшеп, тегене ышанычлылык, иминлекне күрсәтә менә. Aha. Bu hadis әйе. Bu hadis бар шундай. Әйе. Шуңа күрә әйтәм бит, менә намаздан соң да исәнләшәбез. Күпме җәмәгать күбрәк, зуррак, шуңа яхшырак, шулай бит. Нәрсә, әллә гунахлар азмы безнең, шулай бит. Кичкенә гунахларыбыз да кимисә, моннан төшсәләр, әйе. Алай да яхшы булыр иде. Чөнки кыямәт көнендә мизанда һәрбер гамәл үзенең авырлыгы бар аның, шулай бит. Һәрбер грамм ул да бик теге урыс әйтмешлек критичный, шулай бит. Әлбәттә. Һәм әйтә Расулулла алейһиссәләту вассалам, бер-берегезгә бүләкләр бирегез дип әйтә. Бүләкләр бирегез. Бу шулай ук нәрсә? Арада булган теге нәфрәтне, нине бетерә торган әйберләр бөтенсендә. Үпкәләрне бетерә, әйе, шулай ук. Шулай. Әйе. Әйе. Ну, акча бит ул, ничек дип әйтим, аны ничек бүләк дип әйтсәң, әйтеп тә булмыйдыр инде, шулай бит.
Бүлек ул менә берәр әйбердер чынлыкта, берәр шундый хуҗалыкта файда китерә торган болай инде әйтәм бит, мондый бүләкләр ниндидер бер шундый әйбер. Акча инде ул акча ул беләсезме, теге урынлы, хәерле булыр. Мәсәлән, чынлап та теге мохтаҗ кешеләргә менә шулай бир, чөнки ул малга анда бурычын каплый, шулай бит. Мәсәлән, яки баласына, гаиләсенә, мәсәлән, ипи сөт ала, шулай бит. Әмма инде без үзара менә шулай әйтәм бит. Берәр нинди менә шундый бүләкләр бүләк итешсәк, хәерле булыр, шулай бит. Анда файдалы китапмы, дин, ислам китабымы, нәрсәме анда шундый әйберләр хәерле булыр иншалла. Әйдәгез искә төшереп китик. Нәрсәне без аңладык? Безнең понедельник белән кайсы көн? Четверг көнне Расулуллаһ алейһиссәлам әйтә, нәрсә ди, гамәлләр күрсәтелә ди. Шулай бит. Һәм кем Аллаһтан кичерү сорый, Аллаһ Раббыбыз аны кичерә дип әйтә. Кем тәүбә кыла, тәүбәсе кабул була. Кем ди шул вакытта нәфрәтләнеп йөри дип әйтә, ул кешенең дугалары кабул түгел. Ул нәфрәтен әгәр дә калдыра икән, шулай бит, калдыра, оныта икән, ул вакытта да аның иншааллаһ дугалары кабул булачак дип әйтә. Шуңа күрә нәфрәт ул дугаларының, истигъфарларының, тәүбәләренең кабул булмавына бер сәбәп тә булырга мөмкин дип аңлады. Шулаймы? Шулай ук әйттек. Нәрсә дип, бер мөмин икенче мөмин өчен бина кебек, берсе-берсен алар ныгытып торалар. Берсе-берсен ныгытып торалар, менә шулай. Шуңа күрә, ничек дип әйтим, без дә бер-беребезгә ярдәм итәргә тиешбез, шулай бит. Яхшылыкка өндәргә кирәк. Ул Коръәндә Аллаһ Раббыбыз аның турында күп әйтә. Амру бил маъруф, wan-нахи анил мункар. Шулай бит. Яхшылыкка өндибез, яхшылыкка чыгарабыз һәм начарлыктан нәрсә кыябыз дин кардәшеңне. Бүгенге көндә менә бер көнне шундый нәрсә интернетта күрдем теге. Кадр нәрсә соң Кавказда инде шунда бер наркотик сатучыны тапканнар. Шундый бер сакаллы кеше ул теге була, киенү, нитү рәвеше теге. Шунда йөри иде, әмма шундай әйбер белән шөгыльләнә инде. Шулай шуны төшереп видеога, хәбитин видео заманасы, шулай бит. Шуны инде интернетка куйганнар. Һәм күп кеше әйтәләр, нәрсәгә сез аны алай эшләдегез, тәнкыйтьлиләр. Чөнки теге Расулуллаһ алейһиссәлам да әйтә бит, әгәр дә яни син кардәшеңнең гөнаһысын яшерсәң, Аллаһ та синең кыямәт көнендә гөнаһларыңны яшерә дип әйтә. Шулай бит. Хуснузан һәм менә монда ничек дип әйтим, ничек итеп килергә бу мәсьәләгә. Әлбәттә яшерергә кирәк, әмма икенче яктан шундый нәрсә дә бар. Менә безнең динебезнең шундый принцибы бар, шулай бит. Мәсәлән, зиначы кеше табыла икән, бит, мәсәлән, аның зина кылганы беленде, 4 шаһиты бар, тегесе булса, яки анда урлаганы беленде, ул каракны таптылар, аны ничек итеп җәзалыйлар, җәза бирәләр? Мәшһүр рәвештә, шулай бит, бер мәйданга чыгалар. Бездә булса инде мәйдан бар. Хәзер. Шунда чыгалар да бөтенсе күрсәт. Туктагыз әле, качан? Ничәнче елларда соң әле булды бер суд булдымы соң әле шунда бөтен халык, бөтен түгел инде, иншалла халкы җыелып суд биреп яттылар. Кемне анда нинди җинаят эшләде әле бер адәм? Хәтерләмисезме? Шулай мәйданга чыгып бөтен халык анда ниндидер бер хәл булганы бар, мин укыганым бар. Яни күрсеннәр, башкаларга да нәрсә булсын, гыйбрәт булсын, шулай бит. Шуңа күрә менә ничек килергә. Булганда мин хәтерләмим, нәрсә эшләгән инде ул анда.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum cemaat. Aytsam hazır tağam beylene desin. Amma lekin mana bu ortada kalam jayilgan, anda namazlar o'qiymiz, ondan chetga bosamiz. Mana Abdurag'ash hazrati biz o'ray bilan keldi, chunki o'rtada bizning qardosh namoz o'qiydi. Shunga ko'ra endi oshlanib aytib tugul, amma lekin kelajakda esda tutamiz, shamolaymiz. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله العزيز الغفار الكريم الستار الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله رب العالمين. Allah Rabbimiz bütün bizge de bugünkü günlerin en güzelinde, en hayırlısında inşallah bizge mümkinçilik bir de mında jıyılarga, kuruşurga, şulay bit. Bir cemaat bulup, bir biz hatta bütün bizde indi koy vaqtda tuanlarga qaraganda da yakınrarak bir kardeşin bilen bulasın şulay bit indi. Kardeşlerini tuanlarına qaraganda yışrak da ko'rasin ali. Şuna ko'ra bizning ayrı bir-birimizga qarata inşallah bir muhabbet hislari da baradır. Elhamdülillah. Ham muhtaram cemaat, bugün Allah tilasa bik mühim mesele turunda qarab silab ketarbiz, ama o mesele bik kerakli. Buna bugungi aytilgan aybirlar turunda buna bir o'zingizga tege har birimizda bizga bir analiz yasaylik shulay bit. Chunki biz kishilar endi nishatasin g'adatlanamiz, gil bir aybirga biz kuniga biz shlaymi. Şoluk namazga da turli mana masjidga kelamiz, tinglaymiz, ketamiz, alaygina bo'lmasin endi shulay bit. Shuna ko'ra aytam uylanu kerak. Mına bizni Allah Rabbimiz o'zi chaqira, o'ylanig'iz, fikrlanig'iz deydi. Fikrlagiz, izlanigiz, biligiz, ilm olag'iz deb chaqira Allah subhanahu va taolo. Ham Allah subhanahu wa ta'ala Qur'onda ayta: "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan." Allah Rabbimiz ayta: "Ey payg'ambar, haqiqatda biz seni şahitlik etuşu etib jiberdik deb ayta. Sen şahitlik etasin, yani durusun ko'rsatasin, şahitlik etasin Allah turunda, iman turunda. Hem ayta Allah Rabbimiz naziran ve mubashiran ve naziran deb ayta. Hem sen suyunduruşu de, hem sen suyunduruşu müminlerini suyundurasin, hem de şulayık naziran sen kisatuşu. Allah Rabbimiz da Qur'onda, yani Allah Rabbimizning aytganda taktikasi shunday. Allah Rabbimiz bizni boshdan suyundirar, shulay bit. Jannat bor, jannatga umtilg'iz, tirishig'iz, ko'rsata kimlar ular jannatga kirishga loyiqlidir kimlardi. Ondan so'ng da Allah subhanahu va taolo bizga ko'rsata, nindi o'rin turunda da kesata, shar o'rin turunda. Onun barlig'ini unutmag'iz deydi. Shulay bit. Bulda tamuq cehennem. Şuna ko'ra da onun peygamberi de Resulullah aleyhissalatu vesselam bizni de nek şuna aytib
шакырды да, шулай бит. Кисәтте дә, безне сөендерде дә, шулай бит. Аллаһ Раббыбыз менә бик кызыклы әйтә, ул сөендер дип әйтә Пәйгамбәребезгә алейһиссәлам. Сөендер. Ул әйтә, мунафикларны да сөендер дип әйтә, мөэминнәрне дә сөендер дип әйтә. Ике бөтен төркемнәргә дә әйтә. Тегеләрне дә сөендер, буларны да сөендер. Күрәсезме? Ягъни мунафикларны сөендер дип әйтә, аларга ачык азап булачак дип әйтә. Ягъни мунафиклар, кафирлар уйласыннар өчен. Нигә ул сөендер дип әйтә микән соң? Ник әйт кенә дип әйтми дип, шулай бит. Сөендер дип әйтә. Шуңа күрә бу нәрсә? Моны ишеткән кешеләр, әйтәм, кыек юлда йөрүчеләр, аларга бер шунда информация, шулай бит, уйланырга. Алла бит әйтә, сөендер ди. Ни өчен шулай? Бу көлеп әйтү түгел. Бу уйлансыннар өчен иншалла. Һәм дә карагыз, безнең тәнебез шулай бит. Тәнебезнең дә шулай төрле күп әгъзаларыбыз бар. Алар безнең төрле функциялар үтиләр. Һәм дә иншалла без бүген әйтербез, искә төшерербез шулай бер мөһим булган тән әгъзасы турында. Кайсы микән уйлап карагыз, әйтергә кирәк түгел. Кайсысы микән? Күзләр микән? Борын микән? Куллар микән? Тел микән? Аяклар микән? Кайсысы мөһимрәк? Кайсы кешенең тән әгъзасы үзенең артыннан башка тән әгъзаларын алып бара йөртә? Кайсысы микән? Аңлагансыздыр инде. Әйтергә кирәк түгел, әйттем. Сөйләшмәйбез. Калп. Йөрәк ягъни. Йөрәгебез. Шуңа күрә менә бүген уйланыйк. Йөрәгебез нинди хәлдә? Әйтәм, без күнегәбез һәр нәрсәгә. Яхшылыкка да күнегәбез, начарлыкка да күнегәбез һәр нәрсәгә, әмма бу дөрес түгел, җәмәгать. Әйтәм бит. Бүгенге көндә кызганыч ки, беребез дә камил түгел, шулай бит. Һәм калыптә бит ул төрле хәлдә була ала. Асылда шулай дип билгеләргә була. Калып 3 хәлдә була ала. Беренчесе ул да Аллаһның сүзен, Аллаһның динен, Аллаһның әмерләрен, һәр нәрсәне кабул иткән калп. Һәр нәрсәне кабул итә. Әйтә икән Аллаһ Раббыбыз намазын укы, ул намаз укый. Әйтә икән рибага тимә дип, кагылма, ул харам дип әйтә, ул рибага кагылмый да, нитмәй дә. Аңлашыла бит. Тулысынча менә йөрәгенә иман, ислам үтеп кергән йөрәк. Һәм бөтенебез дә уйладык инде, бу миндер инде дип, шулай бит. Уйлаганбыздыр бит бөтенебез дә. Бу хыялыбыз, бу менә бу беренче калыпның хәле, безнең омтылыш, без менә шуңа омтылырга тиеш иншалла. Икенче калып ул да ширктән, күфрлектән каралган йөрәк ягъни. Аңа дин дә кирәк түгел, аңа пәйгамбәр турында да ишетергә теләми ул. Намаз турында бигрәк тә, як бөтенләй кабул итмәскә мөмкин, шулай. Аны бөтенләй каралган, кап-кара йөрәк. Аның бу дөньяда яшәү максаты ул мал гына, бетте. Аңа бу дөньядан кирәк нәрсә? Акча кирәк, анда төрле тигән нәфснең хотелкалары дип әйтик инде, шулай бит. Шул гына кирәк аңа. Ул нәфсесе өчен йөри. Дөнья куа, менә шуның өчен генә. Һәм өченче төрле йөрәк, ул да шундый калып, гөнаһлар белән пычранган калып. Гөнаһлар белән пычранган. Аңлыйсыз, нинди гөнаһлар белән? Хәмер куллану, наркотик куллану, ялган белән, алдау белән, алдап йөри, урлый, риба белән кешегә рибага акча бирә, шулай. Менә шундый әйберләр, ямсыз гөнаһлар белән пычранган калып, төрле гөнаһлар белән әйтәм. Менә 3 төрле халат йөрәкнең, 3 төрле халаты. Менә. Шуңа күрә без үзебез сайлый алабыз бүгенге көндә, шулай бит. Кайсы халат безгә хәерлерәк? Нинди булырга? Беренчесеннәнме? Икенчесеннәнме Алла сакласын, яки өченчесеннәнме? Иң начары әлбәттә кайсысы? Икенчесе, шулай бит. Анда бөтенләй караңгылык, туманлык, Алла сакласын. Чөнки я йөрәктә нур яши, я йөрәк таш кебек. Таш аңа нәрсә теге, барыбер аңа, шулай бит. Аны аласың да атасың, аны файдасы юк. Шуңа күрә дә бездән тора
калепләребезне нур белән тутырабызмы, яки начарлык белән тутырабызмы, бездән тора. Расулуллах алейхиссалам әйтте, мөмин кеше ди, гөнаһ кылган вакытта аның калбендә кичкенә генә тап барлыкка килә дип әйтә, һәм әгәр дә ул тәүбә кылса, аңласа хатасын, һәм әйтсә Аллаһка, Раббы, мин кире кайтмыйм ул гөнаһыма, ул вакытта аның йөрәге чистара дип әйтә. Шуңа күрә аны чистартырга була. Әгәр дә ул тәүбә кылмый икән, истигъфарлык кылмый икән, кичерү өчен күңел Аллаһтан сорамый икән, ул вакытта аның йөрәгендә ул кара таплар саны күбәйгәннән күбәя бара дип әйтә. Менә бу хәзерге вакытта безнең тормышыбыз. Хәзер без әлхәмдүлилләh исән шушы мизгелдә. Безнең мөмкинчелегебез бар иншалла үзгәрергә. Әле бу хәлгә караганда да тагын да яхшырак булырга мөмкинчелегебез бар, шулай бит. Шуңа күрә бу хәлне дә тагын да яхшы хәлгә үзгәртергә кирәк. Менә алдан әйткән беренче төркемнән булырга кирәк, ягъни. Аңлашыла, бит. Аннан булыр өчен безгә бөтенебезгә дә гөнаһларны калдырырга кирәк. Гөнаһларны калдырыр өчен безгә кирәк гыйлем алырга. Шулай бит, гыйлем алырга кирәк, белергә кирәк. Кайсы гамәлне кылырга ярый, кайсысы ярамый, бөтенесендә. Шуңа күрә дә аның өчен дә әлхәмдүлилләh мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге көндә мөмкинчелекләр бар. Иртәгә Алла теләсә менә бөтен иртәгә һәм 6-сы, менә 7-се республикабыз буенча старт башлана, гыйлем алу, шулай бит. Күп кешеләр иншаллах менә мәчет мәдрәсәләргә киләчәк укырга. Чөнки аны әйтәсе дә юк инде, беләсез, белгән кеше белән, белмәгән кеше белән нәрсә аерма нинди, шулай бит. Белгән кеше ул хата ясамый, белмәгән кеше генә хата ясый. Шуңа күрә рәхим итегез укырга, килегез укырга. Чөнки динебез безнең әле намазга басу белән дә, ураза тоту белән генә бетми әле. Әле беләсә әйберләр, кызык әйберләр алар бик күп, әлхәмдүлилләh. Һәм дә хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субхана ва тааля Коръәндә әйтә, Аллаһ ди, сезнең тышкы кыяфәтегезгә карамый дип әйтә, ул сезнең калепләрегезгә карый дип әйтә, һәм сезнең гамәлләрегезгә карый ди. Шуңа күрә без дә менә монда төрлечә киенеп килә алабыз, шулай бит. Киемнәребездә безнең әллә нинди булырга мөмкин. Урамда да әллә нинди текә киенеп йөрүчеләр бар, шулаймы? Бүгенге көннең ул бер үзенчәлеге нәрсә, бүгенге көндә тышкы кыяфәткә карыйлар. Бүгенге көндә панты заманасы, кыйммәтле машинага карыйлар. Ниндидер бер иске сәләмә акушкада килеп килсәң инде, сиңа шулай карыйлар, шулай бит. Әмма безгә мөһимме аларның безгә ничек итеп караулары, Яратмасыннар ака машинасын, әмма бит аңарда да йөрергә була, шулай бит эшләрне эшләргә була. Әмма безгә мөһимрәк кем безгә каравы? Аллаһ Раббыбыз. Кем без аның каршында менә, шунсы безгә мөһим булырга тиеш. Шуңа күрә теге карамагыз чит ниләргә, кешеләрнең байлыгына, нәрсәгә кирәк ул, шулай бит. Ничек телиләр, шулай яшиләр, ягъни. Әмма иң мөһиме һәрберебез өчен дә булырга тиеш мөһим ул. Аллаһ Раббым минем турында нәрсә уйлый? Аның каршында мин нинди хәлдә? Минем дәрәҗәм нинди Аллаһ каршында? Түбәнме, югарымы? Менә шунсы безгә кайгырырга тиеш, шулай бит. Без сезнең белән яшибез, дөнья куып, балалар өчен бүгенге көндә күп кешеләр теге әйтәм бит, бурычларга батып бетәләр, шул менә тик бер балам гына менә яхшы яшәсен, башка әйберләргә керәләр, гөнаһларга керәләр, әйтегез киләме? Әмма ахыр чиктә дә кыямәт көнендә һәрберебез дә ялгыз калабыз. Һәрберебез дә ялгыз калабыз. Һәм безгә карала, менә монда нәрсә булды? Таш булдымы? Әллә нәрсәме? Аллаһ Раббыбыз йөрәкләр безгә карый. Кулым, нәрсә алып килдең дисә Аллаһ Раббыбыз, шулай бит. Нәрсә алып килдең? Нинди калеп алып килдең? Иманың кая? Иман теге нәфсебез дә безнең теге үзенә күрә бер карточка кебек, шулай бит. Бүген бар бит шундый мәсәлән. Анда теге секретный объектларда бар бит, теге менә допуск первой категории, допуск второй, третьей категории бит. Иң югары категория кайсысы беренчесе саналама анда, шулай бит. Шуның кебек тә менә. Аллаһ бирә мөмкинчелек. Эшлә, яшә, тырыш, гаилә кыр. Анда ярар, машинаң яхшы булсын, тегесе булса, әмма Аллаһны онытма. Шулай бит.
Үзенең кем икәнен онытма ди Аллаһ Раббы. Шул. Менә шунысы мөһим безгә. Һәм бик зур куркыныч астында, зур хурлыклар булачак шул кеше кемнең йөрәгендә иман булмаса, шулай бит, нур булмаса, менә шундый кеше зур югалту кичерәчәк. Шуңа күрә менә кызганабыз, менә мәчет янында кешеләр киләләр, әйбер хәер сорап утыралар, әйме. Иң зур байлык мәчетнең тышында түгел бит, ишендә. Иң зур байлык шунда, килергә кирәк. Син, хәзрәт, өйрәт әле мине намаз укырга. Менә шул аңа бу дөньяда да нур булачак, теге дөньяда да нур булачак иншалла, кутылачак. Кызганыч ки, кайбер кешеләр нәрсә генә сайлый? Юк. Сине динең кирәкми. Әле мин әле анда пенсияда түгел, теңдә монда түгел. Әле миңа менә мондый гына матди ярдәм генә кирәк диләр. Әмма иң зур байлык шушында. Шулай түгелме? Һәм бик яхшы булыр иде, әйбәт булыр иде, әгәр дә бөтен дөнья менә шушы мәсьәләне аңласа, кутылу эзләсә, менә шушы афәттән, шулай бит, кутылу эзләсәләр, исламны, иманны белсәләр, йөрәкләрен Аллаһка бәйләсәләр, ул вакытта бөтен кешегә дә рәхәт булыр иде, беләсезме? Чөнки рухи яктан сәламәт булган җәмгыятьтә, калпләре сәламәт булган җәмгыятьтә анда бер нинди теге җәза бирү органнары да кирәк түгел, анда төрмәләр дә кирәк түгел, анда полиция, ОМОНнар кирәк түгел берсе дә. Шулай бит? Чөнки бөтенесе имин кешеләр, урамга чыгасың, балаң чыга, чөнки бөтенесе Аллаһтан курка. Бүгенге көндә кызганыч, Аллаһтан куркмыйлар, куркалар. Полициядан, тегесеннән, бусыннан кешеләрдән. Шулай бит? Шундый хәл кызганыч. Шуңа күрә безгә дә тырышырга кирәк, җәмәгать. Үзегез менә иманда, исламда булу белән генә канәгать булмагыз. Тырышыгыз, өйгә кайтып, якыннарыгызга, туганнарыгызга да нәрсә бер-ике сүз булса да җиңел генә аңлатырга, иман, ислам турында. Чөнки кыямәт көнне алар сезнең яныгызга килеп әйтерләр: "Туганым, син исламда, иманда булдың, намазда булдың, ник син аңлатмадың миңа?" Шулай түгелме? Бүгенге көндә алар шулай елмаеп утыралар безгә матур итеп, шулаймы? Кыямәт көнне алар безгә дошман булачак. Алар гына түгел, балалар да бөтенесе дә. Шуңа күрә әле без исән, әлхәмдүлилләh, исән. Калпләребезне дә нур белән тутырыйк һәм ул нур белән дә бүлешик якыннарыбызга. Аларны да коткарырга кирәк, җәмәгать. Вакыт бик аз булырга мөмкин. Вакытыбыз бик аз. Шушы буш титә дә узып китә бу дөньяда вакыты, шулай бит. Бит Аллаһ Субхана ва Тәала Коръәндә әйтә: "Без ди бар итек җиннәрне һәм кешеләрне җәһәннәм өчен" дип әйтә. Җәһәннәм өчен бар иттек ди аларны, кешеләрне дә, инсаннарны, җиннәрне дә. Нишләтәсең, кемдер, я мин, я сезнең арагыздан кемдер җәһәннәм ашада чыгарга мөмкин ди, шулай бит. Я мәңгелеккә шунда, я Аллаһ сакласын, инде мөтләнәбез, инде мәңге булмабыз дип анда, шулаймы? Менә шундый факт белән дә фактны да кабул итәргә кирәк, шулай. Чөнки җәһәннәмиин дигән әхилләр, кешеләр дә ул булачак. Җәһәннәм аша чистарынган кешеләр, шулаймы? Шуңа күрә җәмәгать менә шундый мөһим булган бер мәсьәлә. Һәм без гомумән бу дөньяга да карарга тиеш без иман күзе белән. Иман күзе белән, ислам күзе белән һәр нәрсәгә. Менә өлкән яшьтәге кешеләр бар монда, шулай. Сез яшәгәнсез, без инде ярар, без ул коммунизмны күрмәдек, шулай бит аның. Шулай да дияргә була. Сез яшәгәнсез менә дини томаналык, караңгылык вакытында, кашан әби бабаларыгыз да сезгә курыктылар нәрсәнедер әйтергә, шулай бит. Намазга чакырырга, ниндидер дуга өйрәтергә дә курыктылар, шулай бит. Шундый заманаларны күргән кешеләр бит сез, шулаймы? Һәм менә шундый бер мөһим мәсьәлә бар. Кайбер әйберләр, нинди җәмгыятьтә яшисең, нинди мөхиттә яшисең, ул да сиңа шулай ук әлбәттә нишли тәэсир итә, шулай түгелме? Тәэсир итә бит. Менә бу җәмгыять тә безгә тәэсир итә, шулай бит. Мәсәлән, әгәр дә менә шушы хатын-кызлар җәй көне шишенмәсә иде, ул вакытта безнең мөселман иратлары икенче хатын турында уйлап йөрмәс иде, шулаймы түгелме? Бөтенегез дә бер хатын белән генә канәгать булыр идегез. Әмма возбудительләр күп. Сезнең өчен, безнең өчен ул проблема. Шуның кебек бер мисал әйтәсем килә. Шуңа күрә шундый мәсьәлә. Әмма без нинди генә җәмгыятьтә, караңгы җәмгыятьтә яшәсәк тә, һәр нәрсәгә дә
ислам аша карарга тиешбез җәмәгать. Менә бусы бик мөһим. Нәрсәдер эшләр алдыннан без белергә тиешбез, ягъни әйтергә ки, я Рабби, син ничек уйлыйсың микән бу мәсьәләгә? Чөнки минем нәфсем ничек итеп уйлый, аңлашыла. Нәфес инде үзенә файдага уйлый. Шулай бик китерә бу мәсьәләне. Әмма Раббым, син бу мәсьәләгә ничек карыйсың микән дип Коръәнне ачып укырга кирәк. Шулай бит. Изләнергә кирәк. Чөнки безнең нәфсебез безне халакатка ирештерергә мөмкин, Аллаһ сакласын. Шулай бит. Шундый бер соңгы бер ни әйтәсе килә, бер шундый кыйса дип әйттем инде, кемәле Гайса алейхиссалам турында. Менә ике кешенең мисалы дип әйтим. Бер вакыт Гайса алейхиссалам бер яһуд кешесе белән сәфәргә чыга, шулай бит. Һәм Гайса алейхиссаламның 3 ипие бар иде, теге лаваш, элек түгәрәк булган бит инде лаваш. Шул лаваш 3 лаваш булганнар да. Һәм бу бирә бу яһудка. Мәле ди, менә без инде бергә барабыз, бу синең лавашларың синдә булсын ди, аннан соң бергәләшеп башарбыз ди. Һәм бу сәфәргә чыгып китәләр, баралар, һәм шундый бер вакытта бу яһуд бер лавашны ала да үзе нишли? Халитә, ашый. Һәм бер ял итү җиренә килеп җиткәч, Гайса алейхиссалам әйтә, аңа әйдә чыгар ди теге ризыкларны. Һәм ул чыгара икесен чыгара. Һәм Гайса алейхиссалам әйтә, соң бит шәү иде алар. Берсе кая китте дип белмим. Белмим ди. Ярар баралар, һәм шушы сәфәр вакытында да Гайса алейхиссалам күп кенә мөгъҗизалар күрсәтә шундый. Ягъни Аллаһ Раббыбыз бирә аңа мөгъҗизалар, һәм теге яһуд нишли пәйгамбәрнең мөгъҗизалар күрә төрле. Һәм бер заман, һәм ул шулай сораштыргалый аңардан, кая китте соң 3нче ипи ди. Лаваш кая китте ди 3нчесе? Әйтә, мин белмим. Бер нәрсә белмим, менә икесен бирдең, син миңа битте китте шуны. Һәм бер заман барган вакытта юлда ята 3 алтын кисәге шунда. 3 алтын кисәге ята. Һәм булар әйтәләр, бу яһуд әйтә, ничек соң бу алтын белән ди. Һәм Гайса алейхиссалам әйтә, берсе ди миңа булсын ди, берсе сиңа булсын, һәм 3нчесе теге лавашны ашаган кешегә булсын ди. Теге яһуд әйтә, мин ашадым ди. Мин дә аны ашадым. Һәм Гайса алейхиссалам әйтә, ди, калдырды мине, барма минем белән. Мин хәзер үзем китәм дип әйтә. Чөнки күрәсеңме, син Аллаһ өчен миңа дөресен әйтмәдең дип әйтә. Син алдадың, син аны үзең ашадың дип әйтә, хәзер мине дә калдыр. Һәм бу яһуд кала, шунда ял итәме, нәрсәме? Гайса алейхиссалам сәфәрен юлын дәвам итә. Һәм бер заман бу кеше янына килә, 3 бандит, юлбасар килә дә, бу яһудны үтерәләр дә, моның малын тартып алалар. Теге яһудны үтерделәр. Нәрсә өчен? Мал өчен. Чөнки ул кеше нәрсә сайлады? Мал сайлады. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә турында нәрсә әйтә? Ул вакытлыча гына бер рәхәт ди. Ул вакытлыча гына булачак. Шуңа күрә ул асыл максат түгел. Ул алтыннар, ниләр, шулай бит. Юк, уйлап карагыз. Аллаһ Раббыбыз ул яһудка шундый мөмкинчелек бирде. Аллаһның Расулы белән бергә барырга, аның мөгъҗизаларын күрергә, аңардан гыйлем алырга мөмкинчелек бирде. Анда мөмкинчелекне әле безгә дә Аллаһ Раббыбыз бирмәде, шулай бит. Һәм шуны да теге караңгы кеше кызганыч ки кулланмады. Сайлады нәрсәне? Алтынны. Бу яһудны үтерделәр, һәм аның бит инде 3 юлбасар, һәр 3 юлбасар уйлыйлар. Әйдәле ашысы килә бит диләр. Әйдә берсен сайлап, бар әле син шәһәргә, ризык артыннан барып кил дип берсен җибәрделәр. Һәм теге калган 2 кеше әйтә, әйдә без ди теге кешене нәрсә килгәч үтерик ди, һәм бу акча, бу нәрсә, бу алтын ди, безгә генә булачак дип әйтә. Шулай дип сөйләштеләр. Теге кеше китте шәһәргә, ризык артыннан, ул уйлап бара. Һәр мин ди тегеләрне үтерим ди. Һәм бу алтын миңа калачак дип әйтә, һәм алды ризыкны, һәм алды агу. Шушы ризыкны агулады, килде, теге 2 кеше тегене үтерделәр, 3нчесен,
Аннары утырдылар да теге агуланган ризык ашап, өчесе дә, ягъни дүртесе дә Яһуд белән бергә нәрсә булдылар? Үлделәр. Күрәсезме? Приоритетлар нинди кешеләрне? Изгеме, юкмы? Шулай бит. Малмы, әллә нәрсәме? Изге әйберләрме? Шулай бит. Менә ахырдан да Гайса алейхиссалам бу кешеләр янына узып барганда менә шушы хәлне күрде, ямсыз хәлне. Алтын ята, янында 4 мәет. Никадәр ямсыз күренеш, шулай бит. Алла сакласын. Шуңа күрә өметләнәбез инде без бөтенебездә нинди кыйммәтләрне сайлабыз? Аллаһның сүзен, Коръәнне, Аллаһның динен, Аллаһның әмерләрен иншалла. Һәм аның шушы гыйлем белән дә иншалла йөрәкләребезне үзебезнекен генә түгел дә, яныбызда булган башка кешеләрне дә, туганнарны, дусларны да иншалла нурландырыбыз. Аларның иманга, дингә килү сәбәбе дә иншалла булырбыз, яме. Шулай дип өметләнәбез. Өметләнү белән генә шикләнеп калмыйк, тырышыйк та, сәбәп тә кылыйк, амәлен дә кылыйк иншалла. Шуңа күрә белик бөтенебездә калбыбыз бар. Аның турында онытмаска кирәк, җәмәгать. Менә шул. Яме. Һәм теге 3 төрле халәтнең, калбның халәтенең иң беренчесеннән Аллаһ Раббыбыз безгә насыйп әйләсен, безнең тырышлыгыбыз белән булырга. Яме. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Сами'уд дуа. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلموا تسليما وقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.